Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Ознакайда эшче яшьләр слеты узды. Әлмәттә шәһәр кунакханәсе эшли. Абдрахманда музей ачылды. Ознакай районында эшче яшьләр арасында туристлык слеты узды. Шәһәрнең Мәнәвис тауында урнашкан Парус спорт базасында республикабызның 4 районнан Орша, Ютазы, Бакалы, Сарманнан килгән командалар 2 көн дәвамында көч сынашты. Әлеге чара хакында Илмира Шәрифуллина сөйли. Республиканың эшләүче яшьләр составында оешкан командалары Ознакай җирлегенә ныклы әзерлек белән килеп палаталар корып урнаштылар. Чараны тантаналы ачу өлешендә район советы аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин да катнашып командаларга уңышлар теләде. Огромное спасибо за участие. Получить хороший заряд, получить удовольствие от соревнований. И, конечно же, желаю всем победы. Кунакларны шулай ук Парус базасы җитәкчесе Мирсәлим Гатауллин, яшьләр эшләре һәм туризм идарәсе җитәкчесе Надежда Родионова да сәламләделәр. Әлеге чара 2 көнгә планлаштырылган, яшьләр өчен спорт ярышлары, экологик бәйгеләр, туристлык маршрутлары әзерләнгән. 7 команд. Туризм буенча слетта барысы 7 команда катнаша. Бүген командалар җәяүле туризм техникасында көч сынашачак. Иртәгә ориентлашу буенча биремнәр булачак. Кичке якта учак янында капитаннар ярышы була. Будет конкурс капитанов. Ярыш нәтиҗәләренә килгәндә, Орша командасы җиңү яулады, Ознакай яшьләре командалары 2нче һәм 3нче урыннарга лаек булдылар. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Әкбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда шәһәр кунакханәсе проекты тәкъдир ителде. Әлеге кызыклы чара һәр 3 көндә узачак. Оештыручылар шәһәр кунакханәсе һәрбер кешенең күңеленә үтеп керер һәм яхшы матур бер хатирә булып сакланыр дип ышана. Чыннан да шәһәр кунакханәсендә олысы кешесе өчен күңел ачу, кәеф күтәрү чарасы оештырылган, иҗади остаханәләр эшли. Биредә гипс фигураларын, чын аякларны буярга, рәсем төшерергә, каникулын бәйләргә мөмкин. Шикарное мероприятие, все для гостей и жителей города. Все хорошо. Все для детей, все для жителей. Шәһәр кунакханәсенә килүчеләр концерт номерлары карап, мастер-классларда катнашып кына калмый. Менә шулай музей тәкъдим итә торган элеккеге сәгатьнең механизмын да җыеп карый ала. Балалар аквагрим блеск татуя сату белән мәшгуль булса, зурлар төрле мастер-классларда катнаша. Шуларның берсе курчак буяу буенча мастер-класс. Аны шәһәребезнең хәзинәсе урнашкан Әлмәт картиналар галереясы үткәрә. Галерея директоры Роза Минабуддинова сүзләренчә, курчакларны космонавт та, табиб та итеп буярга мөмкин. Кемдер милливлекне алга сөреп, агач курчакны татар кызы итеп милли бизәкләр төшерә. Безнең шәһәребезнең һәрбер оешмасы, менә инде социаль оешмалар барсы да дуснәмә, шушы площадкада халык өчен эшлиләр һәм инде кызыклы проектлар уйлыйлар һәм матур концертлар белән, күргәзмәләр, мастер-класслар белән халыкның күңелен күрергә тырышалар. Шәһәр кунакханәсе проекты яшьләр үзәге алдында дүшәмбе, сишәмбе, пәнҗешәмбе һәм җомга кичке 5тә оештырылачак. Проект җәй азагына кадәр эшләячәк. Шулай ук әбиләр чуагы вакытында да шәһәр кунакханәсе гамәлдә булыр дип көтелә. Абдрахман авылы халкына рәсми төстә яңа объект кулланылышка тапшырылды. 2017 елдан төзелә башлаган иҗтимагый үзәк үз ишекләрен ачты. Абдрахман авылы тарихын чагылдырган һәм аның кешеләре язмышын гәүдәләндергән музейны бүген автоном учреждение итү турында сүз бара. Тантанада Рәдифә Нагманова булып кайтты. Әйдәгез узыгыз, хөрмәтле кунаклар. Бу безнең тренажеркабыз. Бу безнең иртәнге 8-дән 9-га хәтле һәр көнне эшли. Төзекләндерелгән мәктәп, балалар бакчасына өстәп йөзү бассейны булган спорт сарае, боз сарае, инде килеп өр-яңа музейда. Буларның барысы да биредә күренекле авылдашлары Тәхаввуддинов һәм Җәләевләр гаиләләре тырышлыгы нәтиҗәсе. Шуңа күрә чираттагы объектны кулланышка тапшыру да биредә бәйрәмсез узмады. Тантана кунаклары һәм аны оештыручылар башта барлык объектларны бергәләп карап, танышып чыкты. Иҗтимагый үзәк исеме астында билгеле булган музей ишегалдыннан ук башлана. Биредә Бөек Ватан сугышы техникасы, сугыш чоры балалары һәм тыл хезмәтчеләреннән быелгы язда гына ачылган һәйкәл, күп санлы башка сыннар куелган, ял итү почмаклары булдырылган. Музей бинасы исә архитектор Айрат Хәмидуллин проекты буенча булдырылган. Аны 8нче төзелеш-монтаж идарәсе белгечләре башкарып чыккан. Идарә белгечләре һәм эшчеләре музейны ачу тантанасында район советы һәм башкарма комитетының рәхмәт хатлары белән бүләкләнделәр. Чарада Татарстанның мәдәният министры урынбасары Дамир Нутфуллин, район башлыгы Тимур Дагуманов та катнашты. Музей ачык дип игълан ителә, кадерле дуслар.
Биредә авыл һәм район тарихына кагылышлы күп санлы экспонатлар тупланган. Аларны саклау өчен барлык шартларда тудырылган. Төбәгебез табигатен үз иткән җәнлекләр һәм кошлар каракчыкылары, этнографик костюмнар, 19 гасыр ахыры 20 гасыр башына караган тарихи балчык савыт саба коллекциясе, Бөек Ватан сугышы кораллары макетлары. Барысы да музейга килүчеләргә кызыклы булырга охшап тора. Аларны җыеп барлауда авыл халкы зур өлеш керткән ди оештыручылар. Әлбәттә, инде монда күренекле якташлары турында кызыклы мәгълүмат та күпләп саклана. Татарстан президентының нефть мәсьәләләре буенча киңәшчесе булган Шәфәгать Тахаудиновның эш кабинеты исә Әлмәт нефтьчеләренең эшенә мәдхия җырлый. Шушы музейның ачучыларга, салучыларга, шушы музейның хәзерге вакытта хезмәттәге алучыларга Алланың рәхмәте булсын. Бик кирәкле шуды. Безнең менә 1980 елларда безнең мәдәният идарәсеннән клубларда музей оештырга дип әйткәннәр. Без анда бер иҗтимагый элеп куйдык та, шуның белән булды дип әйттек. Карагызлар, бүген нинди хикмәт бит бу менә. Шуның кадәр әйберләр, искалатлар, ул менә сугыш елларындагы хезмәтләр, ул менә техниканы төшкәндә. Искиткеч матур. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Музей ачылышыннан соң Габдрахманлар тагын бер тарихи вакыйганың шаһитләре булды. Биредә Туган авылым Габдрахман исемле китап тәкъдир ителде. Габдрахман авылының күренекле кешеләре Татарстанда гына түгел, Россиядә дә дан тота. Әлеге авылның тарихын барлап, аның кешеләрен берләштергән зур китап чыгару турында идея моннан 5 ел элек барлыкка килә һәм шушы гомер дәвамында бу күләмле эш башкарылып та чыган. Бүген ниһаять авылда зур тантана булган көнне әлеге китапны киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим иттеләр. Туган авылым Габдрахман тарихи документаль басма проектының авторы Шәфәгать Тахаудинов үзе. Аны тормышка ашыру юлында авыл халкы бергәләп тыгыз эш алып бара. 5 ел дәвамында актив халык бергәләп Габдрахманның тарихын барлый, күренекле гаиләләр хакында фото-архив туплый. Архивларда казына үткәнне барлый. Бер сүз белән әйткәндә, китап язу, энә белән куе казу. Редкалия командасы үз эшен җиренә җиткереп башкара. Башлап йөрүчеләр һәм китап язуны башкаручылар арасында арабыздан киткән хезмәттәшебез Нурия Вәлиева, журналистлар Фуат Гайсин, Наиля Ганиева, фотограф һәм дизайнерлар Габдрахман авылының активы. Аларны бу көнне сәхнә түрендә тәбрикләделәр, бүләкләр тапшырдылар. 5 ел эчендә авыл тарихы һәм тормышы белән кайнап, мин үземне сезнең авыл кешесе итеп хис итәм, ди төп автор булган Фуат абый Гайсин. Без аны фәнни итеп кенә түгел, фәнни популяр итеп эшләргә тырыштык. Чөнки ул бөтен буынга, һәр буынга кызыклы булсын өчен. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яшь футболчылар яна Митрошка турнирының суперкубогында катнашу мөмкинлеге өчен көрәш ачалар. Шәһәр стадионында балалар ишегалды футболы фестиваленең беренче муниципаль этабы узды. Анда 2 яшь категориясендә 8 команда катнашты. Гадәттәгечә фестиваль ишегалды футболы принципы буенча уза. Командалар бер үк вакытта 4 кырда уйныйлар. Анда 2 яшь төркеме ярышты. 2011-2012 елларда туган кеше, 2009-2010 елгы өлкәннәр төркеме. Своеобразный юбилей двойной празднуем, потому что самому фестивалю Митрошка уже 20 лет в этом году, а наш город его принимает 5-й раз. И, в принципе, у нас с ним связаны только положительные воспоминания. Командаларда яшь уенчыларда, тәҗрибәле спортчыларда чыгыш ясый. Мәсәлән, Прорыв командасы уенчысы Ризван Галимов инде 6 ел футбол белән шөгыльләнә. Бу вакыт эчендә ул бик күп бүләкләр җыйган. Мине футболга әни алып килде. Мин ашадым да килдем сюда. Ну, у меня из наград медали, грамота и 1 кубок. Иван Ишанин футбол белән 6 яшеннән үк шөгыльләнә. Әти-әнисе ни белән шөгыльләнергә теләвен сорагач, футболны сайлый. Беренче тапкыр килгәч тә ул әле командага эләкми. Ул чакта әтисе белән урамда шөгыльләнә башлый. Шуннан соң аңа бәхет елмая. Успел поиграть, получается, 2 или 3 раза в Москве. Получил лучшего игрока из команды, получается. В Сочи побывал, в Казани раз 5. Фестивальне үткәрү механикасы элеккечә калган. Ярышлар 3 этапта уза. Шәһәр турниры, зона квалификациясе һәм суперкубок. Бүген җиңгән 2 команда зональ этапка чыгып, анда тагын 10 команда белән көч сынашачак. Суперкубок уеннары 13-18 сентябрьдә Чиләбе шәһәрендә узачак. Оля Байрамалова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Акбарс белән нефтяник очрашуы җанатарларга хоккей бәйрәмен бүләк итте. Әлмәттә традицион оештырылучы очрашу алдыннан теләге булган һәркемне
Қыр кухнясында әзірленген плов белән сыйладылар. Музыка яңгырады. Ике команданың да талисманнары йөрде. Матч алдынан тренерлар цехы легендасы Акбарс башкарма директоры киңәшчесе Зинатулла Билалетдинов һәм безнең Әлмәт спорт мәктәбендә тәрбияләнгән Артем Лукаянов автограф сессияга чыга. Тәнәфесләрдә хоккей яратучылар белән күңелләшү конкурсларын үткәрәләр. Боз катыргыч машинада йөрү, кабартылган күпчәкләр эчендә тиз арада йөгерү буенча ярышлар оештырыла. Икенче периодта аукционда Акбарс капитаны Данис Зариповның майкасы сатыла. Билетларны һәм майка сатудан кергән бөтен табыш республиканың балалар слэдж хоккей үсешенә тотылачак. Матчка барлык билетларда үз ияләрен таба. Нәтиҗәдә буш урыннар булмый. Бу бары тик бер генә нәрсә, трибуналарга көчле ярдәм күрсәтү дигән сүз. Беренче периодны командалар тигез итеп үткәрә. Өченче периодта казанлылар инициативаны тулысынча үз кулларына ала һәм исәпне 4 тапкыр арттыра. Финал сиренасы видеокубта 1-6 исәбе белән теркәлә. Ике команда бер тигез дәрәҗәдә көчле ярдәм алды, чөнки нефтяникта Акбарста нефть башкаласы өчен бер үк дәрәҗәдә кадерле. Шуңа күрә җан атарлар өчен хоккей бәйрәме уңышлы узды дип ышанып әйтергә була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Берамалова сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыгыз.